торган иде. Сахапов белән инде совет судьяларда бергә эшләгән ирлектән дәген. Ул килә дигәчтен шуның хәтле инде шатландым. Судның коллективка шушындый ул бик белемле шундый яхшы руководитель җитәкче килгәненә. Ну, алар да миңа гел шалтыратып тордылар, чакырып тордылар. Судта мин бик менә теге якты яхшы иттереп һәр вакыт каршы алдылар. Хәзерге председательдән Илдар Ирикович эшли башлагач та инде миңа шалтыратты, чакырды. Минем белән һәр вакыт элемтәндә булалар. Бу инде миңа бик шул хәтле якын, күңелле, шул хәтле мин аларга бик рәхмәтле. Бу бина минем өчен бик якын инде, нәрсә? Моннан да якын бина өеңдә, семья и шушы эш булды бит инде минем. Бу менә яшәреп керәм инде мин монда кергән саен. Яшәреп кайтып китәм. Онытып үзеңнең елларыңа. Бергә эшләгән кызлар белән очрашып, алар белән сөйләшеп, алар белән якты йөзләрен күреп, очрашу шул хәтле күңелле, шундый зур бәхет инде. Монда очраттым бит инде балалар. Үстердем. Матурын әйттереп, шушында суд коллективында эшләдек. Без Азанкайны онытып булмый, әле мин Азанкайдан без китеп биттек дип тә әйтеп булмый, балалар үстерешергә дип шунда Мәскәүгә күчтек. Җәй айларында без монда кайтабыз, бакчага утыртабыз, балалар белән ял итәбез, төрле җирләрдә йөрибез. Чатыртауга менәбез, буйларында йөрибез. Шуңа күрә минем өчен Азанкай ул иң якын, иң күңелле җир.